Бөйек еңі байрам алдынан яуда ил азатлығы тыныс тормыш үшін күрәшкән якындарыбызды иске алабыз. Өфі қалағында яшәүсе Римма Шәймәрдәнова кайныһы турахында язып ебәргән. Мансур Гали Мәрдән улы Шәймәрдәнов 1921 елда Нуриман районы Имантау авылында дөньяга килә. Һуңнан гаиләһе менән Сандар авылына күсеп китәләр. Бик шук шаян булып буй итә ул. Сая егет гашыйк булган кызын 16 яшьлек гыйльми амалды урлап, өйләнешеп дөнья көтә башлай. Яшьтәр кайнымдың ата-әсәһе менән көн итә. Бер аздан Өфөгә күсәләр. Хугыш башлана. Мансур Гали Мәрдән улы алыс көн сугыш хаклай. Һуңнан Япония хугышында да катнаша. Бөек Ватан хугышы 2нче дәрәҗә ордены менән бүләкләнә. 1946 елда туган ягына әйләнеп кайтырга насыйп була. Ишле гаиләне 11 баланы тәрбияләү өчен урман ягуда тир түгә. Бик күп елдар үтһәлә, без якындары каһарман йөрәкле батырыбыз, атайыбыз, олатайыбыз, кайныбыз менән сикһез горурланабыз. Уның алдында рәхмәт әйтеп, баш иябез килендәре Римма Шәймәрдәнова.